Исәнмесез, тамашачы дусларыбыз. Бүгінгі біздің қонағыбыз татар жыр сәнгатының ең шебер, ең мүләйім жыршыларынан бірсі, Татарстанның атқазан артисткасы Айгүл Бариева. Хайырлы күннәр һәммәгезгә дә, хайырлы күннәр Исуралый. Айгүл, рәхмәт, бик зур килгәнең өчен. Сезгә рәхмәт. Инде менә синнән театр сәнгатенә мөнәсәбәтең ничек дип сорау бәлки дөрес тә түгелдер. Шулай да ул сорауны бирәсем килә. Синең өчен театр нәрсә ул? Театр минем өчен икенче өем, дисәм дә ялгышмамын. Чөнки мин театр баласы. Шушы мөхиттә мин тудым, үстем. Һаман да яшим шушы мөхиттә. Мин театрсыз яши алмыйм. Театрны мин читтән генә түгел күзәтеп, теге тамашачы буларак кына түгел, сәхнә артындагы тормышны күзәтүче, гастрольләрдә йөрүче бала буларак беләм. Шуңа күрә инде үземнең дә әтием 25 ел дәвамында безнең театрда, Камал театрында эшләп, әлбәттә инде миңа каныма сеңде инде ул театр. Менә бу бина бит инде элекке Камал театры булса, бүгенге көндә без Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры бинасында утырабыз. Чынлап да бу бина сиңа якын инде ул балачактан, бит. Менә шуны әйтәсем килә. Тинчурин театры буларак бу бина сиңа ничек ошыймы? Минем өчен гомумән аерма юк. Камал театр бинасымы, бу Тинчурин бинасымы, бу театр бинасы. Һәм дөрес әйтәсез, мин монда үстем. Мин әле дә хәтерлим, 5 яшьлек, менә шул чама булгандыр миңа 5-6 яшьлек. Без менә монда сәхнә артында, менә шушы баскычларда, каян да гримеркалар урнашкан, без шунда спектакль барышында театр балалары белән уйнап, йөгерешеп, качышлар уйнап, гримеркаларда качып, менә шулай уйныйдырык. Әтиләребезне көтеп инде, әниләребезне көтеп кемдер инде, әнисен кемдер, әтисен көтеп инде. Һәм инде менә мондагы атмосфера, гомумән бу бина минем өчен бик якын. Теге бинага караганда мин бу бинаны якынрак күрәм. Чөнки монда әйтәм бит бөтен балачак үтте. Һәм монда һәрбер бусага миңа якын. Һәм сәхнәсе дә якын. Әле шуны әйтергә кирәк. Иң беренче сәхнәдә адымнарымны мин нәкъ шушы бинада, нәкъ шушы сәхнәдә ясадым. Ягымлы яз фестивале иде безнең институтта, беренче курста, һәм ул нәкъ менә шушы сәхнәдә үтте. Мин әле дә хәтерлим, бүген таңда күрдем Кыргызлары җыры белән, мин шушы сәхнәләргә чыгып, диплом иясенә лаек булдым, һәм ничек миңа бу бина якын булмасын инде. Ул менә кайсы яктан да карама, ул миңа бик якын. Һәм бүгенге көндә дә мин монда һәрвакыт дулкынланып хиссе белән киләм. Чөнки әйтәм бит, монда керүгә минем прям каз тәннәрем чыга. Хәтта служебный керүгә, служебный керү ишеге бар бит. Шундан керүгә мин инде менә бөтен хатирәләргә чумам. Ничек менә монда әти чыгадыр, безне каршы алырга, бит инде әни белән гел служебкадан керәдер бит инде без. Шундан арттан барып, монда берни дә үзгәрмәде диясем килә. Әлбәттә инде монда ремонтлар, теге матурлыкка яхшырды, яңарды. Ләкин шул ук бит инде алар йөрешләре, хотлары дигәндә барсы да шул. Шуңа күрә диварлар үзгәрмәгән. Диварлар үзгәрмәгән, барсы да түшәм шул ук, шуңа күрә якын. Менә синнән шуны сөйләсем килә. Син нишләп эстрада сәнгате буенча киттең, театр сәнгате буенча түгел? Сорау бирәм, шагасым юкмы? Һаман үземә шундый сорау бирәм. Үзең. Нишләп мин үз сүземдә тормаганмын икән? Нишләп мин әти-әни сүзен тыңлаганмын икән? Шулай да әлдә ярый бөтенләй сәхнәдән читкә китмәде. Менә монысы дөрес. Чөнки минем бит әти-әни гомумән каршы иделәр минем сәнгать белән бәйле булуыма, сәхнә белән бәйле булуыма. Әтим инде үзе артист буларак, ул үлгәч тә әнинең әйткән сүзе иде. Менә әтиң ди һәрвакыт әйтәдер, аның бөтен не бар инде артист булырга. Теге буйсыны да, сәләте дә, тавышы да, бөтен нәрсәсе бар. Бармасын, җибәрмә аны ул юлдан дип менә гел шуны әйтәдер әтиң ди. Шуңа да карамастан геннар дигән әйбер бар бит инде, аңа каршы килеп булмый. Шуңа мин кичкенәдән үк әйтүемчә шул мөхиттә үскәч,
ничек инде мин сәхнәдән гомумән иҗаттан ерак булыйм ди. Һәм шуны да әйтергә кирәк, мәктәпне бетергәч тә мин математика белән дус түгел идем. Ну, бөтен 5-ләр идем, но математикадан 4-ле иде. Һәм мин нинди институт бар, математика булмаган институт. Только сәнгать институты. Шунсы минем өчен бер ни иде инде, бер не дип әйтим инде, преимущество дип әйтим инде, беренче урында торган име, һәм әлбәттә инде сәхнәгә барыбер тартылу. Менә хәтерлим әле әти бит әле училищеда педагог буларак укытты, аның Казан безнең училищесендә, театраль училищесендә. Мин шулай аның дәресләренә йөри торыйм, ул мине кайвакыт алып барадыр. Мин иң арткы рәттә утырып шупырткына эй, хыялланадыр инде, менә мин шунда шулай уйнар идем, мин монда былай уйнар идем дип, шуларга карап. Но менә миңа категорически юл ябык иде. Именно менә артистлыкка укырга, гомумән минем киноактриса буласым килде. Кинога ул заманда, хәзер дә шулайдыр инде, бары тик Мәскәүдә, икенче шәһәрдә укыттылар. Но ничек инде бердән бер кызын әти-әнисе җибәрсен башка шәһәргә, бу бер, икенчедән әйтәм бит инде команда шул бер ни, только шул сәнгать юлыннан китмәсен дип. Мин ул кухняны от иде беләм, мин беләм нинди авырлык белән анда гомумән хатын-кызга бигрәк тә барсы да режиссердан тора дип, әти менә бөтен эчкәлекләрен белгәнгә күрәдер инде, шуңа җибәрәсе килмәгәндер. Ләкин минем хыялым ул бүгенге көнгә хәтта барыбер яши. Мин шулай китеп тә барырмын да бер шул хыял белән. Әмма син хәзер Шамил абыйны аңлыйсың инде үзең. Аңлыйм. Ни өчен алай эшләгән? Беләсезме, теге вакытта аңламагансың яшь вакытта. Барсы да кабатлана бит. Мин бит нәкъ шулай каршы идем минем балаларым шул юлдан китүенә. Мин кичкенәдән үк махсус аларны театрга бик сирәк йөрттем. Аларны бер нинди кружокка, теге сәнгать юлыннан бирмәдем. Имә только шул юлдан китмәсеннәр генә, только менә берәр нәрсә сенмәсен аларга дип. 10нчы класста бит малай улым просто факт алдыннан безне куйды да, мин язылдым үзем театральныйга, вообще көтмәгәндә, уйламаганда. Әле кем булсын дияр, кызым шулай әйтсә әле уйлар идем. Но улым шулай әйтте. Һәм менә мин беләсен күпме күз яше түктем. Мин әйтәм, мин бит сезгә кичкенәдән үк тукыйм, артисткана булмагыз, шул юлдан гына бармагыз, бу нормаль эш түгел. Как так дип инде хәзер, ну менә миңа улым шуны әйтте. Әни, син миңа, вот ул миңа бер генә фраза әйтте. Миңа шул аның әйтүе, мин сразу тындым. Син минем 9-дан 6-га хәтле берәр офиста утырып бәхетсез булуымны телисеңме? Минем үз юлым. Һәм икенче фраза әйтте. Син, менә син бит булдыра алдың, ә нишләп син миңа ышанмыйсың, что мин булдырачакмын? Димәк, син миңа ышанмыйсың? Һәм менә шушы ике фраза мине все, мин бүтән бу сүзне кузгалтмыйм. Мин бары тик хәзер аңа булышырга тиешбез, һәм бүгенге көндә ул Мәскәүдә ГИТИСта икенче курста укый, Аллага шөкер. Һәм тулайым дәватисе юлыннан китеп китте дисәк тә була. Менә генетика шуның хәтле көчле. Һәм мин аны хәзер карыйм, мен ничек ул менә аның нинди ул җырлый башлады хәзер. Уйный башлады. Ә бит ул кичкенә вакытта утренникларда хәтле дә яладыр, ишекмидер, сөйләтмидер, җырда җырламыйдыр. Беләсең, менә геннар дигән әйбер все-таки алар көчле. Кая барасың инде? Шамил Бариев ул бит менә бүгенге көндә дә ул менә татар театр сәнгатенең йөзе кашы, ул ничек кенә карасаң, аны беркем онытмый, аны бөтенсе хәтерли, бөтенсе ярата. Шулай бит инде. Менә әтиең каршы дигәннән шуннан бер соравым туа. Мин хәтерлим, син үспер вакытта үсеп килгәндә Шамил абый белән дуэтыгыз бар, яйме? Әйе. Ничек итеп ул аңа риза булды синең белән җырларга, сәнгать буйын сәнгатькә кертү барыбер? Ул дуэт уже минем институтка керүем иде ул елны, беренче курста укыйдым, шуңа күрә ул күнеккәндер инде. Һәм, ну, кая барасың, мин җыр сәнгатеннән киттем бит инде, хәзер бит инде все уже, мин киттем шул сәнгатьтән. Һәм хәтерлим ул дуэтны да, менә әти шундый кеше иде, ул һәрбер әйберне менә тирән ноктасына хәтле куймыйча, бетермичә, ул теге поверхностный кеше түгел иде. Һәм менә шулай итеп ул мине өйрәтте, хәтта шул мин хәтерлим, менә шул җырларны хәтта өйрәнгәндә ул аларны куядыр миңа, мини-спектакль иттереп. Ул һәр вакыт ачуланадыр. Син нәрсә, сәхнәгә чыктың?
Үзен менә мин инде матур, менә мин инде тәти дип күрсәтергәме? Юк, дөрес түгел. Син бит җыр турында җырлыйсың, син аның мәгънәсен, син аның сүзләрен, син аның менә бөтен нин җиткезергә тиеш тамашачыга. Теге үзеңне күрсәтергә түгел дип ул мине кайрак шулай ачуланадыр, беләсезме? Менә мыегың булмаса да син хәзер нәкъ Шамил абый сөйләдең. Ну, наверное. Мин әти кызы, гомумән минем холкым да әтинеке, әнинеке түгел. Мин үзем хәтерлим Шамил абыйның Хаҗи әфәнде иләнә спектакльдә ничек уйнаганын. Шул хәтле теге бөтен җаны тәне белән дөрес итеп теге ышандырып. Теге по Станиславскому. Кырып китеп. Менә шундый кеше инде. Аннан соң менә Айгөл спектакльләргә җырга вакытың бармы? Җыргалыйсыңмы? Бигрәк тә Тинчурин театрына килгән бармы? Караган бармы? Алдамыйм, мин хәзер сирәгәйде вакыт. Но йөрергә тырышам барыбер да. Но элек менә әти исән чакта, элек кичкенә вакытта без бер премьераны да калдырмыйдык. Вот әни белән һәрбер премьерага йөридек, без бер спектакльне калдырмыйдык. Хәзер мин калышам, алдамыйм. Һәм гомумән мин хәзер премьераларга ничектер йөрергә яратмыйм. Чөнки премьерада барыбер артистлар әле алар кирип бетеп уйнамыйлар. Барыбер теге менә спектакль беренче чыкканда, барыбер кеше каушый артистлар, барыбер уйный, алар уже икенче төрле уйный башлыйлар. Шуңа күрә или мин инде барам премьера көне и аннан соң икенче тапкыр карыйм. Теге түзмәслек теге бер ни булса, мин инде барам премьерага. Но мин яратам барыбер дә, ләкин менә шул берничә куйганнан соң гына карага барга. Менә Тинчуринда инде мин яшермим, шулай ук сирәк киләм. Гомумән бөтен театрларга сирәк барам хәзер, но йөрергә тырышам барыбер дә. Тинчуринда соңгы тапкыр полиционерны карадым, аннары соң Нәзирне карадым, аннары Гашыйклар тау, менә шулар иң беренче искә төшә. Но мин күп карыйм спектакльләр. Гомумән истә калдырмыйм, чөнки мин Камалга да, Кариевларга да йөрим. Гомумән безнең әле бер көнне кызым белән дә, минем кызым менә тоже бик ярата театрларга йөрергә. Ул менә бөтен Пушкинский картаны только татар театрларына алды билетлар. Менә бик яхшы. Һәм мин әйтәм, нишләп син качал театр, они нишләптер менә миңа они не заходят. Яшьләр шулай сөйләшә. Вот не знаю, миңа вот именно татар именно театр, мин әлбәттә аңа бик сөенәм. Монсы да гендер инде. Алсы да гендер инде. Вот, шуңа күрә балалар минем бик тә яраталар татар театрларына йөрергә. Аллага шөкер. Бу сөенечле, бик сөенечле. Мин моңа бик сөенәм. Әле менә хәзер дә театр көне булды бит, анда скидкалар белән булды. Билетлар алып куйды инде, майга хәтле уже теге Пушкинский карталар белән все алып куйды. Аллага шөкер, онсына сөенәм дә. Онсы да безнең театрда акциялар булгалый тора. Менә Айгөл, шуны сорыйсым килә. Син матур җырчы, моңлы җырчы, үзеңдә шибәр. Менә җыр белән театрның бәйләнеше ничек синең өчен? Спектакльләрдә җыр күп яңгырарга тиешме, әллә бөтенләй булмаска тиешме, я булмаса тиешенчә генә теге күләмдә дип әйтик. Ничек уйлыйсың? Булырга тиеш, әлбәттә. Гомумән көйсез, моңсыз спектакль мин күз алдыма китерә алмыйм. Ләкин бар бит инде спектакльләрендә аерылмалар буларак, мәсәлән, музыкаль драма булырга мөмкин, музыкаль комедия булырга мөмкин, анда трагикомедия, там калганнары инде бик күп теге спектакльләр төрле була бит инде. Ләкин барыбер дә нинди генә спектакль булса да, көйсез, музыкасыз була алмый ул минемчә. Һәм ул әлбәттә булырга тиеш. Гомумән сәнгать, шул киноларны алсакмы без шул ук мәсәлән музейларга барсаң да, анда фоным барыбер көй яңгырый. Барыбер ул булырга тиеш. Инде әлбәттә мин үзем җырчы буларак, миңа әлбәттә күңелемә күбрәк шундый спектакльләр эше, кайда җыр яңгырый. Димәк, сиңа мюзикллар күңелеңә хушырак килә. Юк, мюзикллар юк. Мюзикллар гел-гел җырласалар миңа ошамый. Миңа кирәк трагедия, драма, менә шундый развитие булсын. Үзәгезгечә проблема. Үзәгезгеч моментлар булсын, бөтенесе булсын. Но гел-гел җыр тоже кирәк миңа. Мәхәббәт күп кирәк инде. Гел җыр кирәк булса, опера бар аның өчен. Опера һәм балет театрына барыгыз, пожалуйста. Ну, безнең Тинчурин театрында да бар, фарат булат. Менә музыкаль комедиялар, драмалар тоже булгалы бит инде, аларны шулай ук мин яратам, но гомумән
алай теге юк, что мин менә только моны яратам или моны мин барсын да яратам, һәм барсын да карарга тырышам. Но менә үз гомеремдә бар иде бер спектакль, 2 сәгать бер гомер дип атала ул спектакль, әти уйнады. Ренат абый Таҗетдинов белән ул спектакльдә 2 кеше генә уйнадылар алар. Ул сәхнәдә сугыш турында инде ул фин ни турында инде пленга алынып, менә шунда очрашалар алар һәм ул бик озак барды. Где-то 2 сәгать ярым барды ул спектакль. 2 кеше генә уйлап карагыз, менә шул спектакльне мин кабул итә алмадым. Но беренчедән авыр иде минем өчен, ниме ул вакытта мин кичкенә идем, бәлки теге аңлап та бетермәгән мәгънәсен, ниме әйтәм бит, теге яшь кеше буларак миңа күбрәк инде теге мин гомумән яратам спектакльләр теге күп кешеләр катнашуын. Менә шундыйларны күбрәк. Менә Зәңгәр Шәл, Галия Бану, анда яшь йөрәкләр, менә шундый классика миңа бик күңелемә хуш килә инде. Ну, син бит инде совет заманында үскән бала бит. Шулай иде. Театр сәнгатен эченнән белгәнгә күрә, син аның бит инде нечкәлекләрен беләсең. Но ләкин менә ул спектакль бик көчле иде. Аны даже кешеләр шаккаттылар, ничек шулай 2 сәгать ярым 2 кеше генә сәхнәдә тотты бит инде бөтен тамашачыны. Бүгенге көндә мин аны яңа күзлек белән карар идем. Менә берәр кеше куйса шуны. Шулай итеп уйный алсалар, әйме. Ул бик көчле спектакль иде, мәсәлән, бүгенге заманага да бик туры килә торган спектакль ул. Но менә аны нишләптер куймыйлар. Но бик күп спектакльләрне хәзер куймыйлар нишләптер. Менә элеккеге спектакльләрне мин яңадан куйдыртырга идем. Беләсезме? Нишләп шулай? Ниндидер менә яңа әсәрләр куялар, теге яңача, күңел барыбер элеккеге. И, кстати, ул бит безнең нигә генә түгел, безнең менә мәсәлән мин үзем кызымнан әйтә алам. Шул ук элеккеге җырлар. Аңа бик элеккеге җырлар. Ул рәхәтләнеп аларны тыңлый. Шул ук мәсәлән элеккеге спектакльләр, элеккеге кинолар. Нишләп менә телевизордан бит инде без ел сайын карыйбыз элеккеге Рәсәй киноларын. Нишләп менә спектакльләрне шулай куймаска яңадан элеккеге. Менә бик әйбәт фикер бу синең. Мин бик тә и үзгәртмичә. Теге менә кертмичә анда менә теге чечеткалар нәрсәдер теге заманча кертмичә. Ә менә нәкъ элекке ничек куйдылар, менә шулай куярга. Ну, менә минем уйлавымча, син минем белән килешәсең, мөгаен бу татар мәнфәгатенең башка төрлерәк теге, ну, татар бит инде күңеле икенче төрлерәк сәнгатьне, бигрәк тә театр сәнгатен кабул итә бит инде ул. Шуңа күрә миллилек сакланырга кирәктер. Кирәк миллилек. Ул бит менә ул татарга гына кагылмый, менә сез барып карагыз, шул казаклар, анда шул анда башка менә шундый милләтләргә, Грузиягә, мәсәлән, Грузия театры, алар бит саклыйлар миллекне, алар бит карагыз ничек. Ә нишләп без һаман яраклашырга тырышабыз? Анда чит, ну куярга кирәк, сүз дә юк, куярга кирәк. Ләкин барыбер дә менә күбрәк акцент мин куяр идем үзебезнең классикага, үзебезнең менә элеккеге спектакльләргә. Ну, гафу итәрләр, мин режиссерлар. Мин тамашачы буларак сөйлим бу очракта. Ну, Айгөл, синең сүзләреңдә хаклык теге зур процент ягында. Чөнки чынлап та һәрбер кеше хаклы үзенчә уйларга, үзенчә хис итәргә, үзенчә фикер йөртергә. Шуңа күрә беркемгә теге шик куя алмый фикер йөртергә. Шуңа күрә менә синең белән булай итеп, чын күңелдән рәхәтләнеп сөйләшеп утыру, бу зур эш. Шуңа күрә дә сине чакырырга булдык. Чөнки син чын сәнгать кешесе. Рәхмәт. Син бит инде сәнгатькә ялгыш кына, барып карыйм әле дип кергән кеше түгел. Менә үзең әйтеп киткәнчә, син тумыштан сәнгать кешесе булып туган кеше. Сәнгать кешеләреннән туып, әнә үзең әйтәсең, балаларың да сәнгать юлынан баралар, яраталар. Бу бик зур гамәл. Менә әгәр дә сиңа шундый мөмкинчелек булса, бүгенге көндә берәр төрле спектакльдә уйнап карар идеңме? Ой, сорабы, мин бу бик җитди эш. Миңа бик теге җиттилек белән карыйм. Чөнки бу җаваплы бик эш. Ул сиңа теге сәхнәдә җырлап кына җырлап түгел. Гомумән мин драма артистлары турында алдында мин баш ияр идем, чөнки бу бик нык авыр хезмәт. Бик нык авыр хезмәт. Аны менә
аңлаган күргән кеше генә белә, чөнки драма артисты ул бөтен әйберне эшләргә белергә тиеш. Бөтен әйберне. Менә ул гел физик яктан 100%-ка әзер булырга тиеш, име? Ул аның тел байлыгы да булырга тиеш, ул любой ситуацияга яракларга тиеш, име? Гомумән бу, менә мин әйтер идем, бу адский труд, менә адский труд. Җырчылар это вообще, ул тоже аурыш, но это пустяк. Драма театры алдында это пустяк. Ну, да, җыр өйрәндең, чыктың, анда тоже нагрузка бар, сүздә юк. Ну, менә драма артистлар, шуңа күрә бу бик җаваплы эш минем өчен. Мин әлбәттә баш тартмас идем. Но куркыр идем, бик нык куркам. Хәзер дә күз алдыма прям китердем. Сез әйттегез, күз алдыма китердем, менә чакырсалар. Дирелди ризалашыр идем. Менә чынлап та бәлки режиссерлар ишетерләр. Ну, Михаил, ул бит инде уже все, хәзер уже мин уже не в тренде. Хәзер яшьләр бит, сәхнә яшьлекне ярата бит ул. Син бит Аллага шөкер. Ну, берәр нинди теге урта буынга чакырсалар, да. Ну, теге Галиябанулар, алар все инде калды инде, это нидә генә инде, хыялда гына калды. Чөнки әйтәм бит, хәтерлим, әти менә шул театр училищесында укыганда мин карыйм, Галиябану уйнарга иде, Галиябану нишләптер менә ул Галиябану спектаклен куйды. Яннар Айгөл иләде, 2 дипломный спектакль хәтерлим. Шул, уйнар иде мин моны дип, менә шулай итеп хыялланып утырган чаклар бар иде. Все, алар үтте инде хәзер. Менә ни бит инде син беләсең инде аны җыр сәнгате белән театр сәнгатендә бит син җыр чыктың, үзең җырыңны җырладың, тамашачы белән аралаштың, күпмедер дәрәҗәдә име кирип китте, кул чаптылар. Сәнгатьтә бит партнер белән эшләргә кирәк име? Партнер белән, аннары соң барыбер менә монда текст белән дә бәйле бит инде зур әйбер, эмоциялар белән бәйле. Монда хәтердә бик яхшы булырга тиеш. Монда аннары соң тамашачының реакциясын, әлбәттә җыр, ул җыр ничек? Җыр син башлыйсың, ахырдан хәтта җырлап бетерәсең. Шулай ук эмоциялар белән бәйле ул, ләкин аны теге үзмичә генә җырлап бетерәсең дә кирип китәсең дигәндә, име? Менә спектакль ул бит башыннан ахырына хәтле тамашачыны тотарга кирәк. Тотарга кирәк, менә прямо берәр җирдә син ниткәнсең икән, все. Син, если упустил этот момент, тамашачы может чыгып китәргә залдан. Шуңа күрә менә это бик зур эш. Мин вообще әйтәм бит, аннары соң мин күргәнем бар, ничек репетициялар үтә. Ой, вот менә әйтәм бит, мин просто сокланып әйтәм, Аллаһ Тәгалә буларга сабырлык, көч, сәламәтлек бирсен, ну бик авыр хезмәт. Мин артистларга иң зур зарплата бирер идем, драма артистларга. Монсы да урынлы сүз инде. Чынлап әйтәм, алар заслуживают, потому что беләсезме, Исур абый, менә мин әйтер идем шуны. Төрле һөнәрләр бар, име физик яктан бирүче һөнәрләр бар, име теге физик яктан үзләрен бирүче. Но артистлар, алар эмоциональ ягыннан, алар физик яктан да бирәләр, но еще эмоциональ душу. Каждый раз менә берәр нинди менә шундый кисәкне эчтәге дөньясын алар биреп калдыралар. Это менә аны бер нәрсә белән дә сатып алып булмый. Ул сатылмый, ул теге капсулаларда теге сәламәтлекне теге, может быть, теге витаминнар эчеп, берәр нинди нәрсә эчеп ныгытып була. Менә душаны ныгытыр өчен ул сатылмый андый нәрсәләр бер җирдә. И шуңа күрә менә аны тамашачы аңласын иде. Менә мин бик күңелем әрни, бик еш ишетәм, менә хәзер бит инде безнең бит инде свобода слова, хәзер кем нәрсә тели, шуны яза ала, кем нәрсә тели, шуны әйтә ала, соцшелтәләрдә дә бөтен җирдә. Хәзер тыюлык дигән әйбер юк бит инде. Шуңа күрә минем бик күңелем әрни, кайчан менә артистларга менә шундый менә ямьсез сүзләр язалар, тәнкыйтьлиләр, җин нәрсә өйрәтәләр шунда. Мин менә теге әйттегез бит әле, патриот, революционер буларак бөтен артистлар өчен яклап чыгар идем. Чөнки артистның хезмәте бик авыр аның. Менә эмоциональное истощение дигән әйбер бар, име? Син еще бит әле өйгә кайтырга тиеш, бит әле еще балалар белән, ирем белән, гаиләң белән, хатының белән нитәргә тиеш, общаться итәргә тиеш. Син настолько кайтасың уже менә, аны бер нәрсә белән дә чагыштырып булмый. Шуңа күрә менә это как мы әйтәләр, за вредность теге. Заводларда за вредность төлейдиләр бит надбавка. Мин артистларга за вредность төләстәр идем. Айгыр, синең белән бүгенге әңгәмә шуңа теләп миңа ошый. Чынлап та менә
теге шын күңелден сөйләшеп утырабыз. Инде тагы бер ничә соравым бар иде. Син әңгәмә барышында ул сорауларга үзең автомат рәвешендә җавап биреп бетердең. Сизәм, потому что сизәм, наверное. Шуңа күрә артык сораулар биреп торырга мәгънә дә юктыр. Сиңа уңышлар телисе килә. Рәхмәт килгәнең өчен. Үзегезгә бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Чөнки тормыш бара, сәнгать үсәргә тиеш, урында торырга тиеш түгел, үткәндән дә бетерергә тиеш түгел, шулай бит. Мин әйтер идем, сәнгать бу дөньяны коткарды, коткара һәм коткарачак. Бары тик сәнгать. Чөнки бернинди акчалар, бернинди анда ниндидер теге политикамы, нәрсәме, берни нәрсә дә коткара алмый бу дөньяны. Бары тик сәнгать. Чөнки сәнгать ул чисталыкка, ул мәхәббәткә өнди. Барыбер менә безнең сәнгать ул шундый булырга тиеш. Һәм ул шундый, Аллага шөкер дә, бүгенге көндә һәм алдагы көннәрдә дә шулай булсын. Һәм халык сәнгать белән гел тыгыз элемтәдә булсын. Театрларга йөрегез. Менә бу синең акыллы, бик мәгънәле, бик урынлы сүзләрең белән бүгенге безнең әңгәмәбезне, очрашуны тәмамларбыз. Рәхмәт. Тагын бер кат бик зур рәхмәт сиңа.